Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигъматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Хәрбиләргә ярдәм. 22-нче балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр коры-душ ясауда катнаштылар. Юл түләүле булачак. Йорчыллы һәм Түбән-Кама шәһәрләрен урап уза торган участок Автодор компаниясенә тапшырыла. Сәләтләре шиксез. Йөрәктән йөрәккә муниципаль фестиваленең йомгаклау концерты узды. Игелекле эшләре өчен рәхмәт. Түбән-Камада волонтерларны хөрмәтләделәр. Балаларга яңа ел күчтәнәчләре. НТР Медиа холдингы Кыш бабай бул акциясында катнашырга чакыра. Игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары хәйри эшен дәвам итәләр. Бүген 22-нче балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр белән бергә 50дән артык коры-душ җыелмасы әзерләделәр. Нәни Түбән-Камалар өчен бу беренче дәрес. Балалар техниканы бик тиз үзләштерәләр. Малайлар һәм кызлар солдатларга рәсемнәрдә ясыйлар. Игелекле йөрәкләр төркеме волонтерлары балаларга эш нечкәлекләрен өйрәтә. Комплектта тукыма кисәге, махсус сыйыклык сеңдерелгән салфетка һәм куллану буенча инструкция. Берничә минут коры-душ әзер. Но мы еженедельно нашей группой с волонтерами выходим в детские сады. Без атна сайын балалар бакчаларына шулай ук мәктәпләргә чыгабыз. Коры-душ, исән калу белезекләре ясау буенча мастер-класслар үткәрәбез. Балалар рәхәтләнеп катнашалар, әлеге эшнең кирәклеген аңлатабыз, бик теләп ярдәм итәләр. 22-нче балалар бакчасына волонтерлар инде килгән булганнар. Бу юлы осталык дәресен башка төркемдә үткәрәләр. Кечкенәләр эшкә бик теләп алыналар. Мы тесно сотрудничаем с Без территориаль иҗтимагый үздәре советы рәисләре белән тыгыз хезмәттәшлек итәбез. Төрле хәйри акцияларында, хәрбиләргә ярдәм итү чараларында даими катнашабыз. 22-нче балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр бүген 50дән артык коры-душ җыелмасы әзерлиләр. Уртак эшкә һәркем үз өлешен кертә ала. Гуманитар ярдәм җыю пункты дүшәмбедән шимбәгә кадәр эшли, якшәмбе ял көне. Юл түләүле булачак. Якын арада М12 федераль трассасының Йорчаллы Түбән-Кама тирәсендәге әйләнмә участогы Автодор дәүләт компаниясенә күчәчәк. Бу хакта Коммерсантка биргән интервьюсында компания башлыгы Вячеслав Петушенко хәбәр итә. Юл якын арада тапшырылырга тиеш, шуннан соң компанияларны җиһазландыруга һәм түләүләр алу системасын оештыруга кирешәчәк. Озынлыгы 81 чакрым булган беренче категориялы 4 полосалы трасса моннан 1 ел элек файдалануга тапшырылган иде. Аны 3 ел төзиләр. Әлеге максатларга 79 миллиард сум тотылган. Эш башланды. Түбән-Камада салкын һава торышы урнашты. Коммуналь хезмәткәрләр бозлаулыкка каршы көрәш башлады. Төнлә шәһәр урамнарын су-тоз өремәсе белән эшкәртәләр. Барлыгы 2 машина чыккан, урау юлларга һәм сәнәгать зонасына ком-тоз катнашмасы сибәләр. Бер төндә 36 куб су-тоз өремәсе һәм 20 куб ком-тоз катнашмасы кулланылган. Силәр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса, шалтыратыгыз, языгыз, килегез. Безнең номер 8917 90 73 077. Күңелләргә үтеп керерлек иҗат номерлары. Түбән-Камада матур гадәткә кергән Йөрәктән йөрәккә муниципаль фестиваль узды. Аның төп катнашучылары физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләребез. Алар үзләренең сәләтләрен күрсәттеләр, җырладылар, бийделәр. Бәйрәмдә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Йөрәкләрендә ялкын, күзләрендә очкын, күңелгә үтеп керерлек җырлары белән тамашачыны илһамландыралар да, уйландыралар да. Әлеге егетләр һәм кызларның максатчанлыгы күпләргә үрнәк.
Әлегеннән йолдызчыклар да тормышның кыйммәтен яхшы аңлыйлар, һәр көнгә сөенәләр, уфтанып яшәргә өйрәнмәгәннәр. Түбән Камада йөрәктән йөрәккә фестиваленең гала-концерты узды. Аның төп катнашучылары физик мөмкинлекләре чикле шәһәрдәшләр. Алар үзләренең сәләтләрен күрсәттеләр, җырладылар, биделәр, иҗади яктан күп кырлы булуларын дәлилләделәр. Быел фестиваль 9нчы тапкыр үткәрелә. Түбән Камада волонтерлар көнен билгеләп үттеләр. Хәзер Добро РФ платформасында Түбән Кама районыннан 9000-ннан артык волонтер теркәлгән. Аларның эшчәнлеге экология, медицина, патриотик тәрбия һәм башка юнәлешләрне үз иченә ала. Бәйрәм чарасы аларга эшкерсез ярдәмнәре өчен рәхмәт белдерү өчен менә дигән мөмкинлек. Быел волонтерлар көнен яңа форматта билгеләп үттеләр. Бәйрәм мәйданчыгы итеп Түбән Кама яшь тамашачы театры сайлана. Ә кичә азагында волонтерларны тамаша залына чакыралар. Беренче бүләкләрне инде алып килә башладылар. НТР Медиа холдингы Кыш бабай бул акциясын башлап җибәрде. 17 ел дәвамында без сезнең белән бергә, мөхтәрәм телевизор караучылар, мохтаҗларга бәйрәм кәефе тудырда катнашабыз. Сез дә тылсымчы була һәм балаларга яңа ел могҗизасын бүләк итә аласыз. Бүләкләрне Химиклар проспектындагы 64А адресы буенча китерә аласыз. Аннары НТР Кыш бабае күчтәнешләрне балаларга өләшәчәк. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте челтәрендәге Татарлайф аккаунтында да урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар. Хәерле кичләр сезгә.